Siz bugün min sizə bilimini göstərəm. Яблоня. Olmağaç, Столовая. aşxana, Фартук. oyapqış, Столица. boşqala, Подсолнух. günboğuş, Дом. yurt, Гречка. qora buğday, Картошка. bərəngə, Коньки. timur ayaq, Бигдес. Горох. barışaq, Молодец. Aferin. Мәликә киләсе 10 сүзне менә бу кызыл каләм белән яз. Почка. börü, Облако. bulut, Звезда. yıldız, Ремень. qayış, Бумага. qağız, Дөрес. Замок. yazaq, Әйе. Йозакны ача торган ключ. Татарчасы ничек була? açqış, Әйе. Посуда. savat, Сауыт. Әбек татарчасы. Лестница. basqış, Дөрес. Река Волга. İdil yılğası. Әнигем, biz bit 10-нчы сүзне язмадык. Ey кызым дөрес икән, 9 сүз генә булды икән монда. Әйдә әле фрукт сүзен тәрҗемә итеп кар әле. Җиләк, Җиләк кенәме? җимеш әйе. Җиләк җимеш, кызым, дөрес. Әйдә, Мәликә, дәвам итәбез. Овощ татарчасы ничек була? Яшелчә, Мяч, туп, птица, кош, спичка. шырпы, Дөрес. Ёжик, керпе, воробей. чыпчык, Нәкъ шулай. Гнездо татарчасы ничек була? оя, Оя гынамы, кызым? кош ясы, Дөрес, кызым. Голубь, күгәрчен, кустарник. куак, Дөрес. Ветка ничек була? ботак, Ботак. Ул ботак ветка дерева дип әйтсәк. агач ботагы, Әйе.
Учебник. Ничек була, кызым? Derslik. Дәрслек. Соналі 10 сөз булдымы безнең? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 сөз булды. Әйдә кызыл каләмгә күчәбез. Әйдә Мәликә кызыл каләм белән дәвам итәбез. Скворечник. Сыерчык оясы. Родник. Чишмә. Сосна. Нарат. Ёлка. Черши. Береза. Каен. Топор. Балта. Пила. Пушка. Дөрес. Молот. Шүкеш. Лопата. Көрәк. Бик дөрес. Һәм 10-нчы сүз гусь. Татарчасы ничек була? Каз. Афәрин. Я Мәликә тактаны сөртәбезме? Юк, канем, монда урын бар. Ярый. Утка сүзен ничек тәрҗемә итәбез? Үрдәк. Яхшы. Адуванчик сүзен ничек тәрҗемә итәбез? Тузганак. Яхшы. Трава сүзе. Трава, ул була үлән. Бик дөрес, молодец. Игрушка сүзе. Уенчык. Почва сүзе. Туфрак. Озеро татарча ничек була? Күл. Күл. Шаль. Шәл. Железо. Тимер. Шуның белән, кызым, безнең диктантыбыз тәмам. Ә менә тагы бер соравым бар әле минем сиңа. Сез яратып йөргән сотовый телефон дигән сүз ничек тәрҗемә ителә татарчага? Кәрәзле телефон инде, нем. Сез дә татарча сөйләшегез.